25 февральда физик культура, спорт һәм туризм идарәсенең кече коллегиясе узды. Җыелышта район башлыгы Разиф Кәримов, башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев, балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбендә эшләүчеләр катнашты. Җыелышта узган ел башкарган эшләр 2022 елга куелган бурычлар турында сүз барды. Физик культура, спорт һәм туризм идарәсе башлыгы вазифаларын вакытлыча башкаручы Ирина Халикова идарәнең 2021 елгы эшчәнлеге белән таныштырды. Пандемия чикләүләренә карамастан Зәйнең спортта куандырырлык уңышлары бар. Район спортчылары ел дәвамында 535 медаль яулаган, шуларның 177-се алтын. Ел нәтиҗәләре буенча Зәй спорты резервын әзерләү һәм спортның база төрләрен үстерү буенча Татарстан Республикасының иң яхшы шәһәре дигән исемгә лаек дип табыла. Уңышлары өчен Зәйнең 4 спортчысына Россия спорт остасы исеме бирелә. Коллегия утырышы узган елгы уңышлары өчен төрле ярышлар, сәламәтлек спартакиадасы җиңүчеләре һәм призерлары, әлегә өлкә хезмәткәрләрен бүләкләү белән тәмамланды. Адилә Борһанова, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.